Кеше мәмерьеле һүрәт төшергән. Һүрәттәре бик кызыклы һәм матур, төстәре охшай. Бер көнне аю ингән. Аю һүрәттәрде моңһау хорык төстә күргән. Шуннан креветка Богомол ингән һәм һүрәтенең матурлыгыннан исе киткән. Чөнки yer йөзендәге янлыктар арасыннан тап ул креветка ундан ашык төс күрә. Шулай ук инфракызыл ультрафиолет төстәрде ул креветка күрә. Ә кеше бары тик өс төс генә күрә. Төс генә түгел инде, күк, кызыл һәм яшел төстәрде мейе катыштырып миллион яки 50 мең төс төрләрен, төс тулкындарын барлыкка килтерә. Әйе, төс ул тулкын, электромагнит тулкын. Кеше күзенең күргәне оптик диапазон дип атала. Тагы радио тулкын, гамма, инфракызыл һәм ультрафиолет бар. Уларын без күрмәйбез, әмма адакы икәвен күп янлыктар, хайвандар күрә алалар. Ябайса әйткәндә, электромагнит тулкын ул энергия, кеше килеп сыга энергияны күрә. Бар оптик диапазондагы төстәрде, тулкындарды катыштырһаң, ак төс барлыкка килә. Актан башка төстәр башлана. Мәсәлән, кисен кояш һәм офык кызыл төстә була, чөнки ошо ике төстең тулкын озонлыгы башка оптик диапазон төстәргә караганда озон. Улар һаваны, күкте, атмосфераны еңел үтеп, безнең күзгә җитә. Шуңа кояш баюы һәр сак кызгылт күренә. Кыска тулкынлы төстәр, мәсәлән, күк төс, күкте буяп кала. Тулкыны кыска, көсү әз, дип әйтергә була. Нимәгә яшел ул яшел? Һәр исемдең, әйбердең тулкынга үз карашы бар дип әйтәйек. Әйбер исем яшел төстә, чөнки яшел тулкынды кире сагалдыра. Күз шуга яшел итеп күрә. Ысынында әйбер ундай төстә түгел, яшел түгел. Марста кояш байган сакта күк йөзе ердәге кебек түгел, йомшак зәңгәр. Атмосфераһы әзмәт бар. Күк диапазон тулкыны тагы үтә алмай. Күкте буяп кала. Сулпан исеме матур булса да, үзе бик яхшы түгел. Күге һәм мөхите кешегә зарарлы химик исемдәр аркасында токсик яшел төстә. Йондозлы күк көмбәге юк, насар урын. Иһандан килгән фотоларда күбеһе махсус фильтрдар аша үткәрелә. Без оптик диапазондан башка бер нимәләр күрмәйбез, шуңа уларны эшкәртергә кирәк. Квазарның сайкалуы гамма диапазонда бара. Буны безгә күрергә язмаган. Мәсәлән, Джеймс Веб күрә һәм безнең өчен һүрәт итеп җибәрә. Оптик диапазонда артык беркем дә карамай. Унда нимә күрергә була? Тирә-як кына күренә. Икенче бер тере планетаны күз алдына килтерәйек. Исеме булган Самрау. Ул нинди төстә булар инде? Табигать төсе өчен нимә җаваплы? Беренчедән һәм иң мөһиме ул кояш. Безнең йондозның категорияһы G2, һары карлык һәм зәңгәр карлыктар бар, күп йондоз төрләре бар. Үзенең массаһына һәм температураһына карап ниндидер категорияһы бирелә йондозларга. Икенчедән йондозның ни тиклем алыста торуы. Өченчедән температураһы, дүртенчедән Самраудың атмосфераһы, уның тыгызлыгы, куелыгы, бишенчедән химик составы, артабан бер сәгать һөйләшергә ул турыла була. Кызык бер яңалык асылды. Бер көн эчендә Йыһанда 100дән ашык магнитлар шартлай икән. Әлбәттә, бу без күргән диапазон түгел. Бер нинди янлык гамма диапазонда күргән булса, караһа күккә көн һайын әллә нимә шартлай балкый. Рәхмәт, караган өчен лайк куй, репост куй. Ошондый менә кыска гына видео килеп чыкты.